Айгүл Накиповна, хәерле көннәр. Хәерле көннәр, исәнмесез? Без бүген сезнең белән талпаннар турында сөйләшербез. Менә талпаннар кайчан активлаша? Талпаннар язгы җәйге чорда апрельдән октябрьгә хәтлек актив. Карлы кыш, дымлы яз нәтиҗәсендә аларның саны быел күбрәк күзәтелә. Ә менә безнең төбәктә талпаннар белән хәлләр ничек тора? Рәсми мәгълүматлар буенча Теләче районы талпаннар буенча имин булмаган районнар исәбенә керә. Бүгенге көндә безнең үзәк больницасына барлыгы 9 кеше мөрәҗәгать итте. Аларның 8-е улы, 1-се бала. Талпан тешләү нинди куркынычлар белән яный? Талпанның иң зур куркынычы ул инфекцияларны күчерүче булуында. Безнең иң беренче ул клещевой энцефалит һәм боррелиоз авырулары булып санала. Талпан энцефалиты бик җитди вирусный авыру. Аның нәтиҗәсендә кешенең центральный нервный системасы зарарлана. Әлеге авырулардан тулысынча сакланып буламы? Тулысынча саклану бик авыр. Чөнки барлык кешеләрне дә вакцинациялау мөмкин түгел. Шуңа күрә дә иң беренче чиратта ул профилактика. Урманга яки үләннәр биек җирләргә сез җыйнасыз икән, ял иткәндә һәр вакытта да үзегезнең киемегезне дөрес сайлау мөһим. Кием ачык төстә булса тагы да яхшырак, без талпаннарны тиз арада күрә алачакбыз. Табигатьтә ял иткәндә сукмаклардан гына йөрергә, биек үләнле, куаклы җирләргә утырмаска, ятмаска, палаткаларны чиста тотарга, үлән аз булган җирләрдә генә булырга киңәш ителә. Талпаннар ешрак тәннең нечкә тиреле урыннарына ябыша. Мәсәлән, колак арты, муен, тез, култык асты, ботлар тирәсендә. Талпан кадалган булса нишләргә? Канга күбрәк авыру китереп чыгаручы матдәләр эләкмәсен өчен талпанның тәнен кысмыйча пинцет яки җеп белән сак кына тартып чыгарга кирәк. Тешләгән урынны антисептик белән эшкәртегез. 70% спирт яки 5% йод. Әгәр дә талпан кадалса, 72 сәгать эчендә больницага мөрәҗәгать итәргә кирәк. 72 сәгать эчендә иммуноглобулин салына һәм безнең клещне алып калып, аны лабораториягә илтергә мөмкин. Лабораториядә аны инфекциягә тикшерәләр. Иң мөһиме паникага бирелмәскә һәм талпанны дөрес итеп алырга кирәк. Талпаннарны алганнан соң врач-инфекционистка яки врач-эпидемиологка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ул кирәкле анализлар бирергә җибәрә, күзәтү астына ала һәм дәвалау билгели. Айгүл Накиповна, вакцинация турында да сөйләп үтегез әле. Вакцинация талпан энцефалитының булдырмауының иң ышанычлы ысулы. Стандарт курс 2-3 прививкадан тора. Алардан соң иммунитет 3 елга якын саклана. Ревакцинация һәр 3 ел сайын үткәрелә. Вакцинациялар боррелиоздан һәм талпан яктырган башка инфекциялардан сакламый. Врач-эпидемиолог буларак хезмәтләре табигать белән бәйле райондашларыбызга мөрәҗәгать итәсем килә. Вакцинация ясату алар өчен бик тә мөһим. Ә менә кеше үзе талпанны тикшертә аламы? Бүгенге көндә андый мөмкинлек бар. Кеше талпанны алганнан соң үзе Казанга Сеченова 13-та урнашкан лабораториягә илтә ала. Анда аны 4 төрле инфекциягә тикшерәләр. Бик мөһим. Талпаннар тешләгәннән соң теләсә нинди симптом барлыкка килсә, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үз-үзегезне дәвалау ярамый, үз-үзегезне саклагыз.